Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Сүзләрем бар минем, алачагым сиңа. Бигрәк тиз үтеп киттем, җәйге җилләр сыман. Хаталарым кичер инде зинһар, алачагым. Һаман шулай искә алам, сине сагынам, сагынам. Исәнмез, хөрмәтле тамашачылар. Без Казан шәһәренең 180нче күп профильле полилингваль гимназиясендә, киностудияле мәктәптә кунакта икәнлеген исегезгә төшерәбез. Әлеге уку йорты күптән түгел укучы артистлар катнашында татар телендә тулы метражлы нәфис фильм төшереп, тамашачыларга тәкъдим итте. Үткән тапшырда без Авторучка фильмда уйнаган яшүсмер артистлар белән якыннан аралаштык. Кызыл галстуклы пионерьенда, кара белән язучы каләмне дә, агач биналы мәктәпне дә искә алдык. Һәм кинофильмдагы күптәнге мәктәп директоры ролен башкарган бүгенге көн мәктәп җитәкчесе белән дә очрашып сөйләштек. Бүген исә сезнең игътибарга кино педагогиканы үз хезмәтендә оста итеп куллана белүче кызыклы әңгәмәдәш белән аралашуның дәвамын тәкъдим итәбез. Шундый кыюлык күрсәткәнсез, үзегез төп рольләрнең берсен башкарасыз. Обязательно, мотлак. Чөнки мин бу процессның уртасында төбенә төшенеп эшлисем күрәсем килде. Чем это пахнет? И чем закончится дигән әйбер. Яшь чакта, бала чакта сәхнәгә менгәнегез берәр төрле роль башкарганыз бармы? Бар иде. Безнең заманнарда әле ул сакланган иде. Нинди театрлар дибез әле без? Үзешмәкәр театрлар, үзешчән театрлар. Без аны өлкән сыйныфларда да безнең сез үзешчәнне әйткәндә дә эшмәкәрне кыстырасыз, молодцы. Настоящий шон генеральный продюсер фильмы килеп чыккан. Тагын бер сорау бирмәгез, көтелмәгән сорау. Ни өчен балалар арасындагы төп рольләрдәге төп геройларга Асия белән Кәрим дигән исем кушканбыз? Адилә белән Айвар яки Алия белән Дамир түгел мәсәлән? Без сәнгать әсәре тудыргач, безнең һәр деталь нәрсәдер аңлатырга, нәрсәдер тамашачыга җиткерергә һәм кыска вакыт эчендә генә хикмәтле сүз әйтеп калырга тырышырга дигән әйбер. Шуның детальләр кебек геройларның исемнәрендә дә бик зур хикмәт бар. Төп геройның исеме Кәрим. Кәрим үзенең сүз мәгънәсе буенча киң күңелле, юмарт дигән мәгънәне аңлата. Һәм без бит инде монда бу киноның бер башка бер исеме, алдан без уйлап йөргән исеме сынау яки хата дип тә әйтергә уйлаган идек. Бу кинода безнең һәр герой ниндидер башта сынау аша үтә. Кәрим өчен юмартлык һәм киң күңеллелек монда сынау булды. Ул үзенең бабасына үзенең яратуын белдерер өчен, хөрмәтен белдерер өчен киң күңеллелек күрсәтеп, юмартлык күрсәтеп аңа бүләк ясарга тели. Ләкин ул бүләк аның кулында юк. Ул аны ничек кулына төшерә, каян ала? Менә бу мәсьәләдә дип әйтгәндә без монда кичкенә генә җинаяткә бер хата ясый дип әйтик. Һәм ләкин яхшы ният белән дә
начарлык аша эшләнергә тиеш түгел дигән бер мәгънә җиткерәсе килде безнең монда. Асия исеменә килсәк, Асияның сүзен без шулай ук сайлап, уйлап билгеләдек. Асияның мәгънәсе тынычландыручы, сәламәтләндерүче, үз тирәсендәгеләргә тынычлык таратучы дигән мәгънәгә ия. Асия нәкъ менә шушындый герой. Исәпте бармы тагын киләчәктә берәр төрле фильм төшерергә? Әле моннан соң бераз ялга китеп торасызмы? Юк, бернинди дә ял юк, только алга, тик алга. Яңа планнарыбыз бар, яңа сценарийларыбыз да бар. Алар күбесе инде шулай ук балалар белән бәйле. Һәм балалар киносы турында булачак, булар маҗара булачак. Җәйне көтәбез зарыгып, яз көннәрен көтәбез зарыгып һәм безне яңа киноплощадкалар көтә. Алла бирсен. Иҗатта да, мәгариф өлкәсендә дә уңышлар теләп калабыз. Исән саулык. Рәхмәт яусын. Фильмның режиссеры Нәсүр Юрушбаев. Пермь өлкәсенең татарлар тулы Барда районында туып үскән, озак еллар Германиядә яшәп иҗат иткән, моңарчы инде берничә фильм төшерү тәҗрибәсе булган үзенчәлекле шәхес ул. Шуңа да булса кирәк, немец, ягъни алман телендә пыр туздырып сөйләшә. Әнә интервью алганда да үзеннән безнең белән немецчә сөйләшергә маташты. Бар тик мин Guten Tag'тан башка берни белмибез дип аңлаткач кына татарчага күчте. Шаян кеше. Первый фильм показали брата Люмьер, французы. Понимаете? Французлар чыгадыр беренче кино. 1895 елны приезд поезда дигән кино күрсәткәннәр алар. Беләсеңме, шул киноны күрсәткәндә, шушы поезд килгәндә, сез ул күргәнегез бар микән? Поезд килә битендә ул 49 секунд кына бара. Халык чыгып качкан кинотеатрдан. Куркып, өсләренә поезд килсенә. Францияда күрсәткән. Франциядә 1895 елда. Сез тарихта якты беләсез кино тарихы? Мен тарихчы бит инде. Ничек кайтырга булдыгыз Германиядән? Туган җир, туган тел тарткандыр инде. Альберт достым, беләсезме, бик дөрес әйтәсез. Бик дөрес туры китереп әйттегез. Туган якка тарта, гомер буена тарта бит ул. Хәзер яшь тә бара инде, беләсеңме? Булай Казанга мин культура министрлыгы чакыру буенча кайттым. Бер кино проект төшерергә кирәк иде. Альберт, сине көлдерәйме хәзер? Тагын бер сәбәп бар бит. Нигә кайтуымның? Беләсезме, Германиядә мәсәлән кешеләргә әфәнди дип сөйләшәләр. Анда гер диләр. Аларча хәр, безнеңчә гер инде, әйме? Herr Müller, Herr Schneider, Herr Юрушбаев. Алла, бигрәк ямсыз яңгыр икән, Нәсүр абый, Нәсүр агай дигән сүзләр юк. Шулда сагындырды инде мине. Монда бит мине абый диләр. Абый дигән сүз юк Германиядә. Абый дигән сүз юк. Нәсүр абый дип бирәләр балаларга гимназиядә. Нәсүр абый качан тагын кино төшерәбез, качан икенче сериясын төшерәбез диләр. Күңелгә рәхәт. Әле кайберләр Нәсүр афәнди дип тәмәрәҗәгать итә торган шулай бит. Әйтәләр, олырак хатын-кызлар, укытучылар, әфәндиләр. Инде менә сүзләр турында сүз чыккач, тагын шундый сорау бирәсем килә. Сезнең исемегездә кызык яңгырый, фамилиягездә безнең якларда киң таралмаган Юрушбаев, әллә Германиягә баргач үзгәртергә булдыгызмы? Германиядә исемне алыштырмадылар. Аллага шөкер. Минем исемем борынгы гарәп исеме. Нәсүр. Ул тугры дус дигәнне аңлата. Юрушбаев, ул Йөреш бай, сызык аша язылар. Безнең борынгы ата-бабаларыбыз Урал тауларында яшәгәннәр бит инде, алар Бөек Ифәк юлында почта ташыганнар, йөргәннәр. Йөреш, йөрүгә бай дигән кешеләрне аңлата. Һәм минем исемем җисемемә туры килә. Йөреш бай. Гомер буе шулай йөримен дә йөрим. Инде кинога килгәндә, кадр артында руслар әйтмешли, за кадрым нинди кызык хәлләр калды. Сөйләгез әле рәхәтләнеп. Кадр артында кинога кирмәгән бик күп кадрлар калды әлбәттә. Ләкин бер кызык хәлне сөйлисе килә. Беләсеңме, безнең группада без артистыбыз бар иде. Илгизар абый Хасанов. Аны бөтен мәктәп белән абруйлы актер айма. Аның бер кулы юк иде, ветеран, сугыш ветераны уйный инде ул. Бер кулсыз.
Ул инде утында кисә бер кулы белән, утында шапкылы инде балта бер кулы белән. Ләкин бер эпизодта аның шушы кулсыз кулына шәй тутырып киткәнебез бит инде, онытылган, күрми калганыбыз. Кайтыр юлда, Казанга кайтып җитеп килгәндә, Илгизар абыйның исенә төшкән, кире борылып, үзенең исенә төшкән. Беләсеңме, кире кайтып шушы авылга киенеп, чишенеп, тагын шул кинаны, шушы кулын тагын да юкка чыгарып дибәтим инде, тагын төшергә туры килде. Белгәнемчә, кино төшерергә кирәкле бу реквизитны үзегез ясаганчыз. Хлопушка мәл ул? Әйе, бу хлопушка дип атала инде, әлбәттә, аның кино төшергәндә мәхәлияте бик зур. Монда инде тыңламаган балаларның колакларын да кыстырып куябыз, бармакларын да шүрәле кебек кыстырып куябыз. Бу бик кирәк әйбер. Акча юклыктан инде шуны үземә ясарга туры килде. Ну, авыр эш түгел. Аста такта, өстә такта, монда шарнир куйдым да инде шалт, хлопушка, моңа башка булмый. Biz хлопушканы бары тик яңа елда гына куллана торган, алта торган әйбер дип торабыз. Хлопушканың мондый да була икән, ә? Бла. Вот. Авторушка фильмындагы өлкөннәр арасындагы төп рольләрнең берсен хөрмәтле сугыш ветераны Шаһинур бабайны үзенең дә сугышка катышы булган 41нче ел баласы, җырчы һәм бу өлкәдә танылган мөгаллим Мингол Галиев башкара. Күптән түгел 80-не тутырган әлеге хөрмәтле шәхес, субханалла, җитди рольне дә җырлый, рәхәтләнеп уйный фильмда. Артистның геройны гәүдәләндерергә ярдәм иткән, сузылып еткән кара, төрле якка ягымлы итеп тырпайган мыегына күз атсаң, яңгыраган тавышына колак салсаң, бөтенләй яшь егетләр белән бутарга мөмкин үзе. Бер кайгыда ура бузмады, 1000 ярым көн буе көрәш барды, 1000 ярым көн көттек без аны. Җиңү килде җирнән урга күмеп, шатлык белән изне чалатып. Әлеге кинофильмны төшергәндә Казан тирәсендә узган гасырның 70нче елларындагы мәктәбен табу кыенрак эш булып чыга. Шулай да эзли торгач күршедәге Мари-Эл республикасында күптәнге агач мәктәп табыла. Экраннарда бу бинаны күрүгә күп кенә телевизор караучы тамашачыларның күз алларына үзләре белем алган мәктәпләре килеп баса булса кирәк. Ул заманнарда нинди мәктәп инде ул техничка апасыз. Идән юучы, җыештыручы дию. Хәтерлисезме, дуслар? Уку йортының ишеген иртән ачуга безне директор да, укытучы да түгел, еш кына кулларына чүпрәк тоткан, эш халаты кигән идән юучы апа каршы ала иде. Хәтергездәме? Еш кына пычратмагыз идәнне дип урышып алса да, күңелләрдә ягымлы булып саклана ул техничка апа. Шулай бит. Балалар, 5 минуттан дәресләр башлана. Кирегез. Мин үзем пионер заманы баласы. Кызыл галстукны күрсәм, йөрәгем башкачарак тымта, ритмда димме, кызурак, дөп итеп, тибә башны кебек. Ә менә инде быргы тавышын ишетсәң, аңлата алмаслык бер төрле ләззәттән бөтенләй хушыңны җуярлык. Пионерга мөнәсәбәте булган тамашачы дуслар, бу яңгыраштан сезне дә шундый хисләр биләп аламысың? Тикшереп карагыз әле үзегезне. Халкыбыз коммунизм төзергә омтылган дефицит заманнарын тасвирлаучы авыл кибете тирәсендәге бүгенге көн күзлегеннән караганда фильмда кызыклы вакыйгаларны күрсәтеп китмәсәк, безнең шаяру шуклыкны үзенә тартып торган тапшыруда һич кенә дә дөрес булмас дип уйлыйм.
Тәк, хәзер тамашачылардан икеләтә игътибар сорала. Авыл кибетенә ул вакытта бик тә дефицит әйбер хинд чәе кайткан. Әдип, нинди шират монда? Нәрсә алып килгәннәр? Индия чәе анда. Шлибез, коммунизм төшибез дибез. Тик бу кабахат шират кашан бетер икән инде. Хөрмәтле авылдашлар, чәй бетте. Шират тормагыз, бар кайтыгыз. Ничек инде чәй бетте? Чәй бирегез, чәй кирәк, чәй бирегез. Әлеге иҗат имешенең педагоглар кул астында өлгергәнлеге укытучылар ярдәме белән экранлаштырылганы әллә каян күренеп тора. Чөнки Авторучка фильмында адым саен диярлек тәрбияви алымнар һәм чараларны күрергә дә, яхшылап карасаң, тыйырга да мөмкин. Нигә? Ни өчен? Кешер мине, әнием. Гафу ит. Барыгыз да кешерегез. Мин бер кашанда кеше әйберенә тотынмам. Мин дөньяда иң намуслы кеше булырмын. Без бүген әйбәт эшләр ясадык. Рахматулла, кил, бәрәңге ашыбыз, күр чиләкләреңне. Балалары һәм ире сугышта вафат булган ялгыз сугыр әбигә ярдәм кулы сузу, эшчеләргә мохтаҗ өлкән авылдашның абзарын чистарту, мал туарын карау, фронттан инвалид булып кайткан сыңар куллы абзыйга булышу дисеңме, мондый эпизодлар күп кинофильмда. Менә сезгә кирдем әле булышырга. Алай булган чәйдә, ана ябышмыш кызга. Булган егет син, Кәрим. Булышырга килгән шәймәт, икәүләшеп, хәзер утынны кисеп ташларбыз. Хәзер пешкырга тотын, аннары кереп, чәй эчәрбез варенье белән. Варенье белән? Әйе, варенье белән. Син шулай килгәнәп, кискәләп китеп йөр, Кәрим улым. Фильмдагы реквизитларга килгәндә, үткәннәрне дөрес итеп, чынга охшатып тасвирлау өчен нинди генә җайланма җиһазлар, борынгы кирәк-яраклар кулланылмый монда. Ике куллы пешкысын да күрергә мөмкин. Егетләргә үзләрен чын егет итеп хис итәргә мөмкинлек биргән эшләпәсен дә. Әби әниләребез кулланган бүген инде музей экспонаты булырдай үтүге дә бар кинода, ул чакларда колхоз председателе кызларына гына насыйп булган матур читеге дә. Әтәгы һәрбер игелекле фильмда сыман, бу кинода да мәхәббәт темасы үзенең саллы гына урынын алып тора. Ка күрдегезме? Килгән берәү хан кызы ярсың. Председатель кызы бит. Юк, хан кызы. Күрәле моны. Ничек күп шикелләнгән. Тамак тук, үз бөтен, ялта-ял балкып тора. Егетләр, ни сөйлисез? Сезнең өстегез бөтен түгелмени? Тамагыз тук түгелмени? Кызлар матур киенергә тиешендә. Сезнең әтиегез председатель булса, мин сезгә карар идем әле. Килгәннәр монда. Ник әле сине яклыйсың? Күзең төштеме әллә? Ике мәши баласы, ике шитан арасы. Әсия белән Кәримне ничек айырып аласы? Заттым ди, шуннан ни булган? Юстында бит. Сезгә җитә калдымы, шамакайлар? Беләбез инде ничек ясында икәнен. Кычаклаш калансыз да бит әле. Күргәннәр, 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 күргәннәр. Әйдәгез бергәләп яшүсмер чаклардагы беренче мәхәббәтләрне, бәхетлеләрнең парты артында күгәрченнәрдә гөрләшүләрен күзәтик әле. Мәрьям, мусыңны тупай, кешеләргә бирендә, кеше бул инде. Күрше кына дим. Син миңа тагын әзерләнми килдең. Уят түгелме сиңа? Врач малай бит әле. Мәрьям, ошылмайды миңа. Безнең сыер бозавыды.
Tünni bu işe uşuğuldaydı. Yıklar da bulmadı, oşapta. Bir de etmezsin, sana karab. Meryem, gülmeydi minnem. Kilişmeysin ha. Eytten bit, sıyır buzavladı. Telisin mi? Mitine süt bilen sıylarmın. Bizden özümüzde de sıyır var. Süt yeterli. Ana bik tilese, kopqabızını düzelt. Bilesin bit, biz ani bilen ikavgına yaşayız. Meryem, yardım etmeyin, kurursun. Vatılgan kıymağızında düzeltirmin. Vatılgan tereziga payalada koyurman. Yarayı keliştik. Qarali, men sana bugün matematikadan buluşa alam. Kir bizga kish qirin. Bugün sıyırğız buzoqla master duyt butan. Oy, rahmat Meryem. Kirem, albatta kirem. Shum, bu sigansi. Oy, salnut. Сыйыр һәм бузаулар, атлар һәм сарыклар хакында сүз чыккач, колхоз һәм совхозлар күз алдына килә булса кирәк күпләрнең. Ә соңгыларында председательләр җитәкче булалар иде. Хәтерлисезме? Шикарный Волга, ГАЗ, УАЗик машиналарына утырып, элдертәләр иде алар. Авылның пычрак юлларыннан да, колхозның басу кырларыннан да. Тегәрмәчләр тәгәри, экрандагы автомобиль дә хушлашкандай ерагая бара. Фильм да тамам. Бары тик кино төшерүдән калган, инде экспонатлар буларак тупланган төрледән-төрле җиһазлар, күбесенчә балалар үз куллары белән ясаган реквизитлар бераз моңаеп калганнар кебек. Үз урыннарын табу өчен киномузей ачылганын көтеп сыман. Мондый фикер идея уку йорты директорының башкаенда яшәп килә дә икән инде. Булай булгач бер шиксез әйтергә була. Тәвәккәл һәм булдыклы хуҗалы киностудиялы мәктәп тиздән киномузей ишекләрендә ачып җибәрәчәк. Кино төшерүнең тагы бер уңайлы һәм бик тә файдалы ягы бар, дуслар. Һәм бу юлы ул үзен ачыктан-ачык күрсәтте дә. Әле моннан нибары бер ел элек «Авторучка» фильмын төшерүдә кулланылган төп площадка Мариэлдагы иске агач мәктәпне бүген инде яңа таш уку йорты бинасы алыштырган. Шулай итеп Татарстанлылар ярдәме белән кинода гына түгел, тарихта да калды. Узган гасырның уртасын тасвирлаучы әлеге күпләр өчен гап-гади мәктәп. Ә безнең кебек үткәнне хөрмәт итүчеләргә киләсе буыннарга күрсәтеп сөйләрлек җылы хатирәләр тулы 20нче гасыр бинасы. Шушы урында мин дә тапшыру геройлары һәм тамашачы дусларым белән хәзергә саубулашып торам. Беренчеләренә иҗади уңышлар теләп, һәм әлбәттә яңа тәрбияви, кабатланмас фильмнар көтеп үзләреннән. Ә телевизор караучы тугры тамашачыларыма исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, сөенеч, шатлыклы тормышлар теләп. Һәм кино караганда башка килгән тагы бер киңәш. Бүгенге көндә горур атлаганда үткәннәрне искә алырга да онытмагыз кайчагында. Шуны исегездә калдырсагыз, дуслар. Бу бик тә кирәкле, күп чагында файдалы алым һәм адым булып чыга. Тормыш тәҗрибәсенә нигезләнгән, тикшерелгән фикердән чыгып әйтү. Салкын кыштан соң һәр җылы килә, кышлар җылы яклардан кайталар. Яз килә. Ә хәзергә пока-пока барыгыз гына. Яңадан бүгенгедәй кызыклы очрашуларга кадәр. Ашыкманы дустым, ашыкманы. Күрсен сине, күрсен киләчәгем.
Ашыкмалы дустым, ашыкмалы. Күрсен сине, күрсен киләчәгем. Ташлап китмә, балачагым. Ашыкмалы дустым, ашыкмалы. Күрсен сине, күрсен киләчәгем.